الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Бүгін біз 4-ші зур гынахларның түрін үйреніп кетербіз. Бұл гынах шулай біздің жерлікте бик кең таралған, һәм моңа инде кешеләр бик җиңел карыйлар. Бик кызганычка каршы инде бу инде барыбыз да белгәнчә намаз укымау, намаз калдыру. Менә бу ислам динендә бик зур гынахлардан санала. Һәм Аллаһ Тәала шулай ук намаз укымаучыларга бик каты азап әзерләгән. Һәм кайбер галимнәр менә бу намазның әһәмияте турында, намазның калдыруның куркынычлыгы турында аятларны, хәдисләрне өйрәнгәннән соң, хәтта кайбер галимнәр әйтте, менә бу гынахның дәрәҗәсе ди, хәтта кеше үтерүгә караганда да, зина кылуга караганда да, кешенең хаксыз малын алуга караганда да ди, куркынычрак ди намаз укымау ди. Хәтта шундый кайбер галимнәр бар, шундый фикер йөртүчеләр дә инде. Һәм менә бу намазыйны беләбез, бу бердән-бер гыйбадат булып тора, нинди генә хәлдә булмасак та, укылырга тиешле, үтәлергә тиешле гыйбадат. Чөнки без беләбез, мәсәлән, ураза тоту, закат бирү, хаҗ булу, ниндидер сәбәпләр аркасында, ниндидер гызыр булса, безнең үстебездән төшә. Шулай бит? Мәсәлән, Рамазан айында без сәфәргә чыгабыз икән, сәфәр вакытында рөхсәт ителә ураза тотмаска. Үстебездән бу бурыч безнең ник чиктиреп торыла. Яки авыртып китте икән, шулай Аллаһ Тәала рөхсәт итә инде безгә ураза тотмаска. Без инде давалаган шәһәтлек инде сәламәт булган шәһәтлек. Һәм шулай ук әгәр дә малыбыз инде нисапка тулмый икән, инде күләм менә җитмәй икән, 1 ел хаул үтмәй икән, шулай ук Аллаһ Тәала безнең үстебездән бурычны ала, закат бирергә тиешле булмыйбыз. Сәламәтлек булмый икән, без хаҗга бару өстенлеге шулай үстебездән төшә. Яки акчабыз җитмәй икән, хаҗ путевкасын алырга, һәм андагы кирәк-яракларны кисә расходын акчабыз булмый икән, безнең шулай хаҗ кылу бурычы өстебездән төшә. Әмма ләкин менә бу гыйбадат нинди генә хәлдә булсак та, без сәфәрдә булабызмы, без авыртабызмы, без малыбыз бармы, безнең фақирме без, иебез бармы, исезме без, нинди генә хәлдә дә булсак та, без һәр вакытта да намазны укырга тиешбез. Авырткан хәлдә дә утырып басып укый алмыйбыз икән, утырып укырга тиешбез, утырып укый алмыйбыз икән, ятып укырга тиешбез. Хәтта инде тәһарат алырга мөмкинчелек юк икән, без тәяммум кылырга тиешбез. Хәтта тәяммумда кыла алмыйбыз икән, нинди хәлдә укый алабыз, шулай итеп инде үз вакытында намазның вакытын чыгармыйча, шундый вакытта намазны укырга тиешбез. Әмма ләкин бер качан да намаз уку ул үстебездән төшмәй, нинди генә хәлдә булмасак та. Шуңа күрә менә бу намаз мөселманның Аллаһ белән менә бу элемтәне саклый торган, Аллаһның саклавы астында була торган инде, шуны бик мөһим, бик әһәмиятле гыйбадәтләрнең берсе. Һәм без инде менә бу шуны белергә кирәк, намаз менә безгә биргән нигъмәтләргә Аллаһ Тәаланың безгә бик күп нигъмәтләр биргән бит инде. Сәламәтлек булсынмы, ризык булсынмы, су нигъмәте булсынмы, санап бетерегез. Аллаһ Тәала Куранда да әйтә, Аллаһның нигъмәтләрен саный башласагыз, санап бетерә алмассыз ди. Һәм бит инде шушы биргән нигъмәтләргә без рәхмәтебезне белдергә тиешбез. Шулай бит. Менә шул рәхмәтебезне белдерүнең бер төре ул намаз уку. Яни намаз укыбыз икән, без шөкер иткән булабыз шушы биргән нигъмәтләренә. Безгә биргән ризыкка, безгә биргән сәламәтлеккә, безгә биргән һавага, безгә биргән балаларга, безгә биргән йортыбызга, безгә биргән машинага. Әгәр намаз укыйбыз икән, менә шу биргән нигъмәтләргә шөкер иткән, рәхмәтебезне белдергән булабыз инде. Һәм менә бу намазның инде калдыруның куркынычлыгы турында инде без дәлилләр алып китербез, һәм инде хәдисләр бу бик күп моңа карата. Коръәндә барыбызда Коръән укыганбыз бар. Аның тәрҗемәләрен карасак, анда бик күп инде кисәтү дә бар, һәм бар инде этәрү дә намаз укыган инде, һәм хәдисләр бик күп төрле инде. Без бөтенесен алмыйбыз, әмма ләкин инде бик мөһим булганнарын инде карап китербез. Иң беренче инде biz Мәриям сүрәсенең 59-нчы аятын алып китербез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Фахалаха мин ба'дихим халфун адаa'ус салата ваттабa'у шахвати фасауфа юлқауна гайя." Аллаһ Тааля әйтә: "Алардан соң бер буын килде ди. Бер төр кеше килде ди.
алар намазны ди калдыралар ди, ягъни укымыйлар ди. Һәм нәфис теләкләренә иярәләр ди, ягъни шахватларына әймә, нәрсә телиләр, шуны эшлиләр ди. Һәм инде нәрсә ди Аллаһ Тәгалә, алар тиздән инде газапта булачак ди, газапка очраячак ди. Менә бу аят нәрсә ди? Шундый буын ди, килде ди, бузык буын. Ягъни намазны укымыйлар ди, нәрсәсе эшлисе килә, менә теләге, шахваты нәрсә эшлисе килә, эшәсе килә икән, эшә зина кыласы килә икән, кылаш ришват бирәсе килә икән, ришват бирә, риба аласы килә икән, риба алганда теләсә инде бузыклыклар эшли, менә шахватына иярә. Нәрсә эшлисе килә, шуны эшлә. Менә шушындый буын килде ди, һәм алар ди тиздән ди газапта булачак ди. Әгәр дә менә бу без менә шушы аятта булган намаз укымыйбыз икән, шахваты безгә, нәфесебезгә ярабыз икән, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә тиздән аларга газап булачак ди инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Маун сүрәсендә әйтә, менә монда игътибар итегез, карагыз, менә монда әле намаз укучыларны кисәтә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фавайлул лил-мусаллин" ди. "Аллазина хум ан салатихим сахун, аллазина хум юрауна ва ямнауна ал-маун" ди. Кайгы һәм кайгы хәсрәт ди шундый намаз укучыларга ди. Менә бу инде безгә намаз укучыларга кагыла. Һәм намаз укучылардан булсак та, кайгы хәсрәт ди шундый намаз укучыларга ди, кем ди? Намазларына игътибарсыз ди. Менә монда нәрсә дигән сүз? Намазларына игътибарсыз, ягъни үз вакытында укымыйлар. Вакытларын чыгаралар, җыеп укыйлар, дигәндә җиренә җиткереп укымыйлар, тиз-тиз генә, тавык җимне шукан кебек кенә анда рукук сәҗдәләрен тиешенчә инде узак итеп тынычлык белән кылмыйлар. Ягъни җиренә җиткереп укымыйлар, бик салкын карыйлар намазларына, вакытларын чыгаралар. Чөнки менә бу намазны вакытында уку шулай бик мөһим шартларның берсе булып тора. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә Ниса сүрәсендә, дөрестлектә ди намаз төгәл вакытларда укылырга тиешле фарыз ителгән гыйбадәттер ди. Һәм инде кем намазларын ди вакытында үтәмәгән кешегә ди Аллаһ Тәгалә каты газап әзерләгән ди. Кайбер кешеләр бит намаз укый, әмма ләкин бик җиңел карыйлар. Анда кич белән өйгә кайткач укырмын әле диләр, эш вакытында укымыйлар, вакытларын белә торып чыгаралар. Менә шушындый кешеләргә, намазның вакытын сакламаган кешеләргә үкенеч, кайгы, хәсрәт булсын ди. Чөнки намазларына игътибарсыз ди. Һәм икейөзлек күрсәткән өчен ди. Монысы инде рия өчен. Әгәр дә намазларын инде гомумән гамәл гыйбадәтләрен кеше күрсен өчен, кеше мактансын өчен, дан казаныр өчен инде Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кешеләр өчен эшли икән ди, шундый кешеләргә кайгы, хәсрәт, үкенеч булсын ди инде. Һәм инде хәер, садака бирүдән баш тарткан кешеләр ди. Һәм инде кем факирләргә, мискиннәргә, мохтаҗларга инде ярдәм итүдән инде саранлана икән ярдәм итүгә, аларга ярдәм итми икән, шушындый өч төрле кешегә кайгы, хәсрәт булсын ди. Менә монда безнең Аллаһ сөйләшәсе килгән нәрсәбез, кайгы, хәсрәт кемгә ди? Намаз укып, намазын тиешенчә үтәмәгән кешегә ди. Үз вакытында укымаган, җиренә җиткереп укымаган кеше. Һәм инде Аллаһ ризалыгы өчен укымыйча, кешеләр өчен укыган кешеләргә ди. Монда әле кайгы, хәсрәт булсын ди намаз укучылар турында бара. Нәрсә була инде? Гомумән намаз укымаган кеше турында. Монда бит әле Аллаһ Тәгалә кайгы, хәсрәт ди кемнәргә ди? Намаз укыган кешегә. Монда фикерләргә кирәк. Әгәр дә намаз укымаган кешегә бит инде тагын да куркынычрак, тагын да катырак газап. Әле без намаз укып та без куркырга тиешбез, шушы аятка эләкмик дип, кайгы, хәсрәт булмасын дип, вакыты кирде икән, тырышык намазларын вакытында укырга. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Муддассир сүрәсенең 42-нче, 43-нче сүрәләрендә аятларында әйтә: "Ма салакакум фи сақар" ди. "Қалу лам наку минал мусаллин" ди. Һәм ди алардан ди җәһәннәм әһелләреннән сорарлар ди, сезне шушы тамукка керергә нәрсә этәрде ди? Ни сәбәпле шушы тамукка, җәһәннәмгә кирдегез ди? Һәм җәһәннәм әһелләре әйтерләр ди, без намаз укучылардан булмадык дип җавап бирерләр ди. Монда кисәтә, куркыта нәрсә? Җәһәннәм белән. Без нәрсә дидек? Зур гынаһларга нәрсәләр керә дидек? Әгәр дә җәһәннәм белән куркытыла икән, Аллаһның ләгънәте була икән, анда без әйттек, менә бу инде төр гынаһ, зур гынаһлардан санала ди. Һәм менә бу аятта да нәрсә ди? Җәһәннәм әһелләреннән сорарлар ди, нәрсә сезне тамукка кертте дип. Алар әйтерләр ди, без намаз укучылардан булмаган идек ди. Менә бу тамук белән куркыта намаз укымаучыларны инде.
Һәм инде моңа бик күп хадисләр килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Әл-аһду аллази бәйнәнә ва бәйнәһум ас-салат, фәмән таракаһа фақад кафара." Алар белән ди, ягъни имансызлар белән ди, безнең арада ди аерма нәрсә ди? Ул намаздыр ди. Һәм инде кем шул намазны калдырса ди, ул имансыз була ди. Менә бу ачыктан-ачык инде дәлил булып тора, намаз калдыруның нинди куркыныч. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям имансызлар дәрәҗәсенә куя инде намаз калдыруны. Менә аңларга кирәк, безнең хакыбыз юк теге кешене теге имансызлыкта гаепләргә анда син кафир, син имансыз дип инде безнең андый хакыбыз юк кешене анда кафирлектә гаепләргә. Әмма ләкин менә бу дәлилләр инде нәрсә куркыта. Без иң беренче инде үзебез өчен куркырга тиешбез инде шушылар хадисләр, аятлар белән дәлилләнеп, без кисәтергә тиешбез калганнарны да инде. Кемнәр намаз укымый, менә шундый куркыныч хадисләр килә, имансыз булуың бар бит дип, без инде кисәтергә, кирәватта куркытырга да тиешбез инде. Әмма ләкин инде нәрсә дидек, кешене инде син кафир дип инде әйтү хукукы безгә бирелмәгән. Без анда инде куркыныч сүзләрдән сакланырга тиешбез инде. Һәм икенче хадисендә әйтә, Бухари риваятында килә: "Ман фататху салатул аср хабита амалуху." Кемнең дә икенде намазы укылмыйча калса да, аның гамәлләре юкка чыгар ди. Ягъни аның кылган гамәлләре әҗерсез булыр ди. Менә бу хадистән галимнәр әйтә, беренчедән икенде намазының әһәмияте үз вакытында бигрәк тә укылырга тиеш ди, чөнки икенде намазы ул безнең бит иң эшнең кызган вакытына туры килә. Шуңа күрә инде бу иманны сыный торган вакыт, бигрәк тә икенде намазы инде үз вакытында укылырга тиеш. Һәм инде кемде икенде намазын укымады, һәм әйтәләр инде гомумән инде намазны кем калдырды икән ди, аның гамәлләре юкка чыга ди, ягъни әҗерсез була ди инде. Һәм икенче хадисендә әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи бәйнәл абду ва бәйнәш ширку таркус салати. Аллаһка тиңдәшлек кылу белән ди, Аллаһның кылу арасында ди, аларның тиңдәшлек кылу, ширк бар, шулаймы? Һәм бар мусульманнар, Аллаһның куллары, шуларның арасында ди намаз тора ди. Бу шулай безне куркыта торган әйбер, гамәл, чөнки инде кеше бит намаз укый башлый икән. Ул изгелеккә омтыла, Аллаһка гына гыйбадәт кылырга омтыла, шәһвәтләренә бирелми, начарлыктан тыела. Әгәр дә инде шушы намаз укымый икән, ул шушы бузыклыктан тыелмый, һәм инде Аллаһтан башка бүтән нәрсәгә дә табына башларга мөмкин. Шулай бит инде. Ул хирафәтенә дә ышана башлый, анда гороскопына да ышана, сихерчеләргә дә йөри, анда Алла сакласын, путларга да табынып, аларга да ышанырга мөмкин. Әгәр дә намаз укыса, ул тотып тора шушы Аллаһка тиңдәшлек кылуга, бүтән төрле гынаһлар кылудан инде. Чөнки мин ди Аллаһка гыйбадәт кылам, аңа гыйбадәт кылгач бүтән төрле ырым-шырымнарга, җин путларга табынудан мин ерак булырга тиешмен дип, шушы намаз сәбәп булып тора Аллаһка тиңдәшлек кылудан инде. Һәм тагын бер куркыныч хадис безне куркыта торган инде. Ул безнең килә İmam Ahmed rivayetinde hadis: "Men teraka salate mutaammiden faqad bariyat minhu zimmetullah." Kimde bile turup namazın kaldırsa di, ul Allah'ның saklawından mahrum bulur di. Yani Allah Teala onu saklamayacak türlü bela kazalardan. Kişi bit bir kişi bile namazın farz iken şulayma. İyi min bilem di. Ul kiratli amel di. Ütelirge tiyişti. İslam dininin bir erkeni di. Bu zor günahlardan di. Bile bitirmen. Amma lekin bilüğüne qaramasdan ulanı işlemeyken, ibadet kılmayken mınday kişi nerse di? Allah'ның saklawında, yaklawında bulmasdı. Mahrum bulurdu Allah'ның saklawından. Bu nerse diyen söz? Allah saklawında bir korkunuş. Allah Teala özünün saklawını alayken Allah saklasın. Nendegine bela kaza kilmez, nendegine ağırtı kilmez, nendegine kaygı hasret, nendegine ukiniş bulmaz bu kişiye. Şuna göre bu hadislerini biz bilip, manda yatlapma, yazıpma, yakınlarımızı, tuğanlarımızı, dostlarımızı, kuşlarımızı indip, matur vağaz bilen, yumşaklık bilen kisətirgə, şu namaz okurga, öndərgə tiyişbiz. Dendi zor günah ikənin idi. Həm Ömər ibn el-Xattab da aytə, büyük sahabı bitin, büyük xalife, namazın okumağan kişidir, onun İslam dinində birinin nidədir, ölüşü yoxdur. Bu indi sahabı
халиф сүзе инде. Омар ибн Хаттабның нәрсәде? Ислам динендә инде намаз укымаган кешенең бернинди өлеше дә, берни дәрәҗәсе дә юктый. Һәм тагын бер хадисне алып китербез. Ул безнең инде Тирмизи җыентында килә торган хадис, шулай сахих хадисләрдән булып санала. أول ما يحاسب به عبد يوم القيامة من عمله صلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر دي. Қиямет көнендә дә иң беренче сорала торган гамәл ди, ул ди намаз ди. Қиямет көнендә гамәлләребездән хисап кылына башлый. Аллаһ та иң беренче сораячак нәрсә ди? Намаз турында ди. Намазыңны укыдыңмы? Вакытын чыгармадыңмы? 5 вакытында сакладыңмы дип. Әгәр дә ди намазыңны җиренә җиткереп, үз вакытында укылган булса ди, аның калган гамәлләре дә дөрес, төзек, ягъни кабул булачак ди инде Аллаһ Тәгалә. Әмма ләкин инде аның намазы ди кимчелекле булса ди, җиренә җиткереп укылмаган, вакытлары чыгарган булса ди, ул вакытта ди калган гамәлләре дә бузык булачак ди. Кабул да булмаска мөмкин ди. Шуңа күрә менә бу безне инде тагын да куркыта, чөнки кыямәт көнендә инде кем кыямәт көненә ышана, без истә тотарга тиешбез, намазыбыз турында сорала. Шуңа күрә җитди карарга кирәк. Намазыбызны вакытында укыйбызмы? Аңа инде җиңел карамыйбызмы? Вакытларында үтәләме? Һәм икенче безнең хадистә килә, шулай ук инде бу куркынычлыгы турында Пәйгамбәр саллаллаху әйткән: "Ман лам юхафиз аля салата лам якун лаху нурун ва ла бурханун ва ла наҗатун ва кана яум ал-қиямати ма'a Қарун ва Фиръаун ва Хамун ва Аби ибн Халфти." Бу хадис безнең килә, шулай ук ялгышмаса Муснад имам Ахмад җыентыгында Пәйгамбәр саллаллаху әйтә: кемдә намазын сакламаса ди, әгәр дә вакытында укымый икән, бик салкын карый икән ди, кыямәт көнендә аңа нур, яктылык булмас ди. Һәм бернинди дәлиле дә булмас ди бу кешегә. Чөнки бит инде гызыры булмас ди акланырга ди. Һәм аңа котылу да ди, шушы кыямәт көндә Аллаһның газабыннан, һәм уңышка ирешү дә булмаячак бу көнне ди. Һәм ул тагын да куркыныч нәрсә ди? Қарун, Фиръаун һәм инде Хаман, ягъни Абу Джахл, Убай ибн Джахл белән бергә булачак ди. Менә бу кешеләр, менә бу 4 төр кеше санадык бит. Ул кафирләрнең, имансызлыкларның башлыклары иде. Без беләбез инде Кур'андагы кыссалардан Фиръаун нинди зулым кылды, шулаймы? Атеист, Аллаһны инкар иткән кешеләр булды. Инде Абу Джахл ничек итеп Пәйгамбәр саллаллаху алейһи инде каршылык, дошманлык күрсәтте инде. Һәм ни өчен соң шушы хадистә шушы кешеләр белән чагыштырганнар, галимнәр моны әйтәләр, кем ди мал җыю белән мәшгуль була икән ди, һәм шушы мал җыю аркасында намазын укымады ди, намазын калдырды икән ди, бу кеше ди Қарун белән бергә булачак ди. Һәм инде кем идарәче булу, берәрне шундый хуҗа кеше, начальник кеше идарә итә ди, шушы идарәсе аркасында инде, начальник булу аркасында инде намазын укымаучы була икән ди, бу Фиръаун белән бергә булачак ди кыямәт көнендә инде. Һәм берәр кеше шулай ук бер вазифасы аркасында инде, берәрне вазир булса анда, шуның сәбәпле намаз калдырса, ул Хаман, ягъни Абу Джахл белән бергә булыр ди инде. Кем сәүдәсе аркасында, әйтик хәзер көндә бизнес аркасында инде, шулай ук намазын калдыра икән ди, бу Убай ибн Джахл белән бергә булачак ди. Чөнки Убай ибн Джахл бик бай кеше, шуның аркасында инде гыйбадат кылмады. Шуның аркасында ул шушы кешеләр белән дә кыямәт көндә бергә кубар алачак, бергә булыр ди. Бу бик куркыныч, чөнки бу имансызларның иң теге башлыклары. Һәм менә монда үзебезнең татар галимнәрендә фикерләрен әйтеп китерә кирәк. Мәсәлән, Ризаэддин Фәхретдин Җавамиул Кәлим шәрхи китабында әйтә, намаз югалган булуды, ягъни намаз укымауды, ислам диненең ди кадере, хөрмәте бетүнең ди иң көчле бер аламәтедер ди, бер сәбәбе ди. Бу безнең Ризаэддин Фәхретдин әйткән сүзе. Һәм икенче бер җирендә әйтә, шул ук китапта инде үсләре бөтен, иләре һәм урыннары җылы, тәннәре сәламәт,
була торып, тәннәре сәламәт була торып, фарыз намазларын калдыру һәм моның өчен дә вижданнары, виждан, ягъни русча әйтсәк, совесть, совесть мучает диләр бит, берәр начар гамәл кылса, үкенә ул. Шушы вижданнары газаплаумы, ягъни үкенмәү инде. Һәм иң соңгы дәрәҗәдә дә күңел каралу һәм инде диндарлык бетүгә бер галәмәт булу дип тора. Без нәрсә дидек? Күңел каралса, ул изгелеккә омтылмый башлый. Ул изгелек кыла алмый башлый. Ул хаклыкны танымый башлый. Һәм хәзерге вакытта да күрәбез, күңел каралган кеше ул яхшылыктан, ул хәерлелектән мәхрүм булган кеше. Ул изгелек эшли алмый. Һәм инде шулай Галимҗан Баруди да әйтә, «Ад-дин вал адаб» дигән нинде журналында иман ди намазны өсти торган, намаз белән туклана һәм аның белән Аллаһ хузурында кабул һәм мөхтәбәр була торган һәм аның белән кешегә чын кутулу бирә торган, намазсыз иман һәм дин заиф югалырга торган нәрсә, үләргә торган авыру кебек ди. Тагын бер укып күрсәтәм. Иман ди намазны өсти, намаз белән туклана һәм аның белән Аллаһ хузурында кабул һәм мөхтәбәр була ди. Һәм аның белән кешегә чын кутулу бирә ди. Шушы намаз сәбәпле инде. Бу дөньяда да, кыямәт көндә дә. Һәм инде намазсыз иман һәм дин заиф ди. Югала торган нәрсә ди. Үләргә якын торган авыру кебек ди. Менә бу инде Галимҗан Барудиның да менә бу сүзләре нәрсә ди? Әгәр дә кеше инде намаз укымый торган, менә үләргә ята торган кеше кебек ди. Менә ул үләм дип тора ди. Һәм инде намаз укыган кеше генә ди, аңа кутулу булачак ди инде. Менә бу моның инде дәвам итсәк, тагын дәвам итәләбез, әмма ләкин инде менә бу хадисләр, бу аятлар да, менә бу галимнәрнең сүзләре дә инде безгә җитеп тора. Намаз укымаска куркудан. Чөнки бик күп аятлар, бик күп хадисләр, бик күп галимнәрнең сүзләре, хәтта инде томлы китаплары язылып чыккан, бите шушы аятларны, хадисларны җыеп, намаз калдыруның ни куркыныч гамәл икәне турында инде. Әгәр дә бу дөньяда да һәм ахират көнендә дә Аллаһның газабына имин булашлыбыз килсә инде, бәрәкәтле тормышта яшибез килсә, без инде шушы 5 вакыт намазны сакларга тиешбез. Аңа салкын карарга тиеш түгелбез. Һәм инде әлхәмдүлилләһ бүгенге көндә бик рәхәт, мул тормышта яшибез. Ашарыбызга ризыкларыбыз әлхәмдүлилләһ, нинди генә төрле ризык юк. Йөрергә машиналарыбыз, йортларыбыз зур. Мондый тормыш турында инде әби-бабайларыбыз хыялланган гына. Һәм шушы ниъмәттән мәхрүм булмас өчен, шушы ниъмәтләргә рәхмәтебезне белдерер өчен, шөкер итер өчен безгә инде ишарә кирәк, шушы намазларыбызны сакларга, намазларыбызны укырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә алырга да мөмкин. Чөнки нәрсә ди Ризаэддин Фәхретдин, ислам диненең кадере ди, хөрмәте бетүнең иң көчле бер галәмәте шушы намаз диде инде. Ислам диненең инде динен кадере бетсә инде, Аллаһ сакласын инде, Аллаһ Тәгаләнең безгә каты газабы килергә мөмкин. Шушы безгә Аллаһ тәүфик хидаят бирде, шушы ислам динен бирде. Әгәр дә без ислам динен кадерен, дәрәҗәсен күтәрмибез икән, аны сакламыйбыз икән, Аллаһ каршысында без җавап бирәсебез була. Һәм бездә менә дин әһелләре инде, намаз укучылар безнең өстебездә бурыч булып тора. Калганнарны да инде өндәргә, дәгъватларга, шушы намазга басырга чакырырга тиешбез инде. Анда мәҗлесләрдә булгандамы, кунакта булгандамы, урамда чырагандамы, ничек гыйлемебез җитә, нинди генә гыйлемебез бар, шул дәрәҗәдә без аңлатырга, чакырырга, өндәргә тиешбез инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик хидаят бирсен безгә, шушы намазларыбызны үз вакытында укып, намазларыбызны саклап, аннан соң инде Аллаһның рәхмәте белән фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен иде. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.